Ни өчен? Ни өчен булсын инде, ат өчен! Ат өчен! Ат бит исән! Димәк, мин аны үзем барып алып кайтырга тиешмен. Кәбир! Кәбир! Кем бу? Һа? Кем бу? Һа? Кем син? Мин, мин, мин. Син мине пашлы путама. Былай да паш путалка. Син кем? Мин, мин Кәпир. Син Кәпир. Без әни белән икәү генә калдык инде хәзер. Әти фронтта үлеп калды. Бамбукның да бик нык аягы авырта. Кунакка барган җирдән бик Әни, укы инде, миңа да укы. Хәзер, хәзер, улым. Менә нәрсә дигән Зөлхиҗә әбиең. Кара булса да ашарга икмәгебез, саварга сыерыбыз бар, бәрәңгене, кишер чөгендерне әйтеп тә торасы юк. Килгән хәлдә бер-ике капчык бәрәңге, берәр пот он, берәр атланмай алып китәр идегез дигән. Барабыз, әни, барабыз! Белмим, улым, белмим. Шундый кызу эш өстендә җибәрерләр микән? Әни, әни! Ә, улым. Сәми бабай, Мәтри малай, атны яхшылап кара. Ул безнең бердәнбер паспортлы атыбыз, диде. Кызык. Атларга да паспорт бирәр микән ни? Субханалла, субханалла. Исеме ничек соң? Аның исеме Бамбук. Бамбук? Карап-карап торам да, син ат колагыннан чыккан бәндә күренәсең, улым. Ат колагыннан? Кеше ат колагыннан чыга димни? Күрәсең, чыга. Ат җанлы кешеләрне шулай диләр. Безнең монда урыслар күбрәк, улым. Иртәгә танышырсың әле. Усылда бергәләп су керерсез, Ходай кушса. Безнең монда балыклар менә мондый. Рәүфнең йөрәк ертып елаган тавышы гына һич колагымнан китми. Бер дә барасы килмәде инде шул ФЗОга. Силсәвитләр хөкүмәт куша дип чанага бәйләп үк алып киттеләр. Нигә караңгыда утырасыз? Электрмы бу, Муса бабай? Әйе, улым. Электр. Баса төш әле шул урыс такмазасын, ә? Әллә нидә бер күрешкән сеңлем белән сөйләшеп утырыйм инде тынычлап кына. Әйдә, улым, әйдә. Әйдә. Рәхәтләнеп аша. Сиңа чәй ясыйммы соң? Юлдан карның да ачкандыр. Ашагыз, аша, аша, тарсынып тормагыз. Без әле яңа гына ашадык. Яңа гына ашадык. Рәхмәт. Әйдә, балакаем, рәхәтләнеп аша. Менә шулай. Уза гомер дигәне. Галәметдин бригадир мәле? Булмыйча. Карга карганың күзен чукымый. Үз этлеген эшләп тик йөри. Халык зар елый шуннан. Эй, әйтмә дә генә инде. Бер эшкә яраксыз, җыен хәрәсен, ялкау, хәерче дөньяга хуҗа булып алдылар. Шулар аркасында гына бит инде тормышыбыз шәлпәрәмә килде. Сезнең тормыш әле монда ярыйсы, апа. Бездә бөтенләй авыр. Галәметдин бәйләнәме? Үчен ала инде, үчен ала. Алган кадәресе дә җитәрлек булды инде, апа. Иртәгә танышырсың әле. Усылда бергәләп су керерсез, Ходай кушса. Улым, әниеңне кара! Йөрәге тотты бугай! Яныннан китмә! Балакаем, атыбызны бүре бугазлады бит. Бамбук! Что случилось? Что случилось, Мусага? Волка пришел. Шуннан. навозный капкадан тышка прыгнул, а минем артымнан ружье белән шар. Повадился, значит. А почему он так стоит? Ну-ка, Мусагай. Тынычлан, сеңлем Сания. Тынычлан, балакаем. Без күрәсен кеше күрмәс. Башымны төрмәдә черетәчәкләр, апа җаным. Әни, ат исән! Атка бер нәрсә дә булмаган! Ногу надо лечить горячим песком. Понял? Рәхмәт барыгызга да. Күргән кебек тә булмады бит. Ичмасам тагы берәр кичне кунасы иде. Эй, нинди йөрәк белән кунып ятасың инде, апа? Кайтыйк без, җизни. Мин ат духтар белән сөйләштем. Ике чайсыз рәтләнмәс ди. Бәкәле чәкәтләнгән ди. Менә ат духтар сиңа справка бирде. Кайткач та сисәүткә кертеп бир. Борчылма. Борчылма, борчылма. Рәхмәт, җизни. Барысы өчен дә рәхмәт, апа. Борчылма. Күчтәнәчләрегез өчен дә рәхмәт. Яме? Исән-сау кайтып җитегез. Ярар. Әйдә, улым. Хуш, балакаем. Бамбук! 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 Бамбук, конечно, бик тә жәлкем, майкаем. Бик тә чыдам ат иде. Нигә иде дисең? Ат бит исән, Ходай кушса кайтыр. Соң кем сиңа кайтмас ди? Ләкин бит әлегә ат юк. Сиңа менә ике юл. Син Галәметдинне бик яхшылап сыйла. Елмаерга тырыш, майкаем. Ә икенче яктан Сабирҗанны ныгыт. Ай, ревкомиссиядән ай, хай шүрли ул. Нәселемнең тамырына балта чапкан кешене алай хөрмәтли алмыйм инде, Сәми абзый, гафу итәрсең. Миннән булмас. Туктале, туктале. Аптыраганнан гына әйтүем инде. Кая китте сугышка кадәрге ир-егетләр? Ярый, Сәми абзый. Юк бит. Ярар, Сәми абзый. Кешегә әйтә күрмә инде, яме. Бер үк кешегә чыгара күрмә. Киттем. Барысын да алып бетердек, хәрем. Әйдә, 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 әйдә. Исәнме, Галәметдин. Нишан, ишан. Аяк өсте генә аңлатырлык сүз түгел, Галәметдин. Бәлки өйгә керерсең? Мин чәй эчмим бит, Шания. Син мине тыңларга тиештерсең бит инде. Алла хакы өчен. Алла хакы өчен синең Аллаң ны бит мин лабагрикка да, сукага да җигә алмыйм. Синең Аллаң белән булнаң төкерә ул безнең колхоз труддиненә. Значит, третий интернационалның икенче атын да шуга чалып кайттым дисең инде, ә? Син мине күз яшьләре белән генә ышандырырмын димә. Мин бит ул синең күз яшьләреңне справка итеп терки алмыйм. Ат кирәк миңа менә, ат. Тере ат, Шания. Бар, Галәметдин, менә. Менә справкасы ние бар, мөһере ние сугылган. Беләсеңме синең бу справкаң ниемә жарый? Бер нәрсәне сөртергә дә ярамый бит синең бу справкаң. Менә! Нәрсә күтәреп кайткансың син монда? Әйдә! Эшкә җилпе тартырга барырсың, планың үтәлмәгән. Әйдә, Шаниям. Син баланы уятасың, нишлисең син? Эх. Алма бакчасына керсәм, алма җия җилкәмә. Үземә дә берәү генә сүз әйтмәгез, иркәмә. Шыпырт, шыпырт. Аңламыйсың хәлемне, Шания. Синнән башка яши алмыйм мин. Эх, бәхетсез мин. Әкрен инде, баланы уятасың. Уянсын! Уянсын! Ул минем балам булырга тиеш иде. Чык миңа кияүгә, иртәгәдән үк майлаган кебек булачакмын. Шания, Галәметдин, яраткан булсаң, кызганыр идең бераз. Көндезен бит мин синең күз яшеңне, ә төннәрен үз яшемне коям, Шания. Закон тәгәрмәченә мин генә бит аркылы агач салып торам. Яратмыйм мин хатынымны, Шания. Яратмыйм. Килсәң, куам да чыгарам. Кертсәң, Үзем өйдәш булып киләм. Сания. Сания. Шыпырт, әкрен. Галәметдин. Моның булуы мөмкин түгел. Үтенәм. Рәнҗетмә кешеләрне. Кансызлыгыңны минем белән дә бәйләмә. Бераз миһербанлырак бул, яме? Катымын. Каты булачакмын. Мин власть. Дәүләтнең алтын баганасы мин. Мин бар. Совет власты да бар. Мин юк. Совет власты да юк. Үзебезне куркыту, дөньяны куркыту белән генә яши бит ул власть. Булды, булды, Галәметдин, булды. Сания! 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 Алай! Рәхәт Оятсызның да оятсыз икәнсең. Нәрсә мине шундый көнгә калыр дип уйладыңмы, ә? Мин Хәлим рухына үлгәндә дә аңа хыянәт итмәячәкмен. Туган бәдбәхет, мә, кыян, кыян! Ярар! Әле мин сезгә! Күрсәтәм әле мин сезгә, сволочьлар! Син кабахәтләр! Әле минем алдыма үзегез килеп ятачаксыз сез! Нәселегезне корытам мин сезнең! Әти! Әти җаным! Кайт инде! Бетерәләр! Әти! Без әниеңне генә чакырдык. Бар син чыгып тор. Гражданка Садриева Сания Хисамовна. Карагыз әле, гражданка Садриева. Сез бамбукны үзегезнең раскулачивать ителгән ат нәселеннән икәнлеген белеп зыянлаттыгызмы? Җизнәгезгә сугымга калдырдыгызмы? Мин бамбукның безнең ат нәселеннән булуы хакында беренче мәртәбә ишетәм. Мин бит ат нәселен тикшереп утырмыйм. Аннан соң бу вакыйгаларга күпме вакыт узган, күпме сулар аккан, буласы булган, буяуы сеңгән. Бик сеңеп бетмәгән шул. Бик сеңеп бетмәгән. Җизнәгезнең абзарына бернинди дә бүре төшмәгән. Совет властының борынгы дошманы аның аягын махсус сындырган һәм соң булса да уң булсын дип, киткән малын кире кайтарырга уйлаган. Бик беләсегез килсә, ул инде аны суеп та ашаган, Садриева. Булмас. Бамбукның безнең нәселдән икәнлеген раслый алырлык кеше юк хәзер. Менә бу йортның, сез миннән сорау алган йортның, безнеке икәнлеген һәркем әйтә ала. Ә атныкы юк. Юк андый кеше. Сезнең алдан уйлап эшләгән җинаятегез һәм җизнәгезне атны суеп, базарга алып чыгарып сатуы хакында безгә 12 кеше кул куйган жалоба килде. Кемнәр кул куйган ул жалобага? Бик күпне белергә теләмисезме? Ә менә монысын белеп тору зарар итмәс. Хәтта мәҗбүри. 1947 елның 4 июнендә чыккан указга нигезләнәчәк хөкем сезнең башыгызны төрмәдә чертергә җитәчәк. Бер башак, бер ел төрмә, ике башак, ике ел төрмә. Монда бит ат Садриева, ат, ат. Атны сафтан чыгару, колхозны сафтан чыгару дигән сүз. Икенең берсе. Я ат хакын бүген китереп түлисез, я без эшне прокуратурага тапшырабыз. Бу кадәр үк кирәкмәс иде. Фронтовик хатыны бит. Мин дә фронтовик. Әйе. Мине бер дә кызганмыйлар. Юк, әйбәт, әйбәт эшли дип кенә әйтү. Әйбәт эшли, әйбәт эшли. Синең әйбәт эшләгән хатының ат җигеп чыгып китте, атсыз кайтып керде. Җизнәң Пономаревка базарында Третий интернационалның малын сата. Кагылмагыз. Кагылмагыз минем нәселемә. Нахакка рәнҗетелгән кешеләрнең күз яшьләре бер килеп буар әле үзегезне. Гәүдә әгъзаларыгыз, телләрегез череп аксын. Садриева. Сабыйларның хакы тәнегезгә тәмуг чабарткысы булып чабартсын. Садриева. Хөрмәтләр, имансызлар, дуңгызлар. Садриева! Садриева! Безнең рөхсәттән башка сез авылдан чыгып китәргә тиеш түгелсез. Менә монда кул куегыз әле. Нигә мин туган ягымны ташлап кая да чыгып китәргә тиешем? Куарга итәсезме? Бер кая да китмим мин! Кул куегыз дим монда! Ишеттеңме, улым? Ишеттеңме, нәрсә диләр бит? Тимәгез, минеке! Тимәгез! Тимәгез, минеке! Куда идешь, мальчик? Өйгә кайтам. Кунакка барган җирдә атыбызны бүре бугазлады. Мин аны авылга. Сними мешок. Тимәгез! Тимәгез! Ты мне нравишься, пацан. Барысын да алыгыз, барысын да алыгыз. Мәгез, монысын да алыгыз. Мәгез, монысын да алыгыз. Барысын да алыгыз, тик атка гына кагылмагыз. Одевайся, пацан. Отдай лошадь пацану. Как скажешь, Забар. Человеком будь. А если воруешь, воруй лишь ворованное. Ну, бывай.